Xayrli irtə, hörmətli millətdaşlar. Tapşırığımızı başlap ekranlar aldına Pavlovka rayonu Yevleyik avılınдағы ömür sürüşü hörmətli millətdaşımız İbragimova Güzel Ravşat kızın şaqırıp alabız. Bugün 12 oktyabr günü ol özünün 50 yaşlık motor yubileyin qarşılay. Altın küz ayında kelgen altın yubileyi bilen şın көңілден onu yaratkan turmuş iptaşı İlmir, kızları Alina ailesi bilen Adelina, anığı Samira hem barcha туганнары да кутлап, жылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез ярты гасыр элек матур табигатьле Яули авылында якты дөньяга аваз сала. Мәктәпне тәмамлап, иҗади җанлы кыз бала Ульяновск шәһәренең педагогия көллиятендә белем ала. Кулына дипломын алган яшь белгеч буларак, туган авылына кайтып, үз мәхәббәтен, Газиз әтиебезне очратып, гаиләсен кырып җибәрә. Башлап мәктәптә, аннары балалар бакчасында хезмәт куя. Ә бүгенге көндә инде күп еллар мәдәният йортында эшли. Зур тәҗрибә туплаган, грамоталы белгеч, кыю һәм энергиялы, җыр телле, үз халкын өзелеп яратучы милләтпәрвәр кеше ул. Гомерен мәдәниятне үстерүгә, халкыбызны рухи яктан баетуга, авыл яшьләренең мәдәни өлкәдә төпле белем алуына багышлады ул. Һәм шушы юлда үзен үзе аямыйча эшләп килә. Өлкән буын белән дә, яшьләр белән дә уртак тел таба ала. Өлкә күләм чараларда еш кына катнашып беренче урыннарга лаек була. Гомере аның моңлы бер юл. Шушы юлдан горур атлап, алар әткәй белән безне ике кызларын яратып, тәрбияләп үстерделәр. Бүген инде сөекле аныгының бик яраткан әбисе дә ул өстәвенә. Яшәү матур, яшәү шундый матур, сөю белән тулса күңелләр. Мәхәббәтле булсын йөрәгебез, мәхәббәттә үтсен гомерләр. Кадерлем, мин сине аеруча олы хөрмәт белән яратам. Гаиләбезне барлыкка китергән көннән бирле мин үземне ышанычлы кыя артында яшәгән шикелле хис итәм. Мәхәббәт ишендә туган балаларыбызның бар хәрәкәтен дә сиңа охшатам. Яратканым, безнең гомерләр тигез булсын. Биргән никахыбызга тап тидермичә матур яшигәле. Син гомернең төрле чагында да миңа таяна аласың. Мин сине бик яратам. Туган көнеңдә бары бәхет телим. Саулыгың какшамасын. Бала аныгыбызның бәхетенә куанып, матур гомер кичерик. Көтмәгәндә очраттым мин сине. Бик тиз күңелемне яуладың. Бер күрүдә серле карашыңнан мин күземне ала алмадым. Шул карашың мине әсир итте. Хыял диңгезенә чумдырды. Сихри дәрьяларга алып китеп, сөю хисе миндә тудырды. Хәтерлимен һаман мин ул кичне, кайын шаулавының тавышын. Күзләр белән күзләр очраштылар, алар тойды йөрәк тибешен. Саклый алдык шул саф сөю хисен, зәңгәр хыял ашты тормышка. Еллар үткән саен яшьлек мәхәббәте арта бара, рәхмәт язмышка. Шулай үтсен әле безнең гомер, йөрәгебез тулы наз булсын. Гомер күзләренә җитсәк тә без, күңелебездә һәрчак яз булсын. Сөекле әнкәебез, Газиз әнкәй, үбеп рәхмәт укыйм, безгә гомер бүләк иткәнгә. Синең сөю, җылы назларыңда шушы көне безгә җиткәнгә. Юбилеең синең котлы булсын, елмай әйдә, йөзең нурлансын. Булган барча борчы сагышларың, якыныбыз артта ул калсын. Кадерле Гүзәл Равшатовна, якын кешеләрегез сайлаган музыкаль бүләкне махсус сезнең өчен яңгыратабыз. Кабул итеп алыгыз. Бессовестно красивая, бессовестно влюбленная, бессовестно счастливая, мечтами окрыленная. Бессовестно красивая, бессовестно влюбленная, бессовестно счастливая, мечтами окрыленная.
такая, какая есть. Бессовестно красивая, бессовестно влюбленная, бессовестно счастливая, мечтами окрыленная. Бессовестно красивая, бессовестно влюбленная, бессовестно счастливая, мечтами окрыленная. Живу надеждой, живу мечтами. Ты просто рядом, ты просто здесь. И мы друг друга узнаем сами. Ведь я такая, какая есть. Бессовестно красивая,